Xayrlı gün, hörmətli qaraşçılarыбыз. Dünya Studiyasının uzğan tapşırığında biz Tataristanның xalq, Башкортстанның атказан артистлары Җавит һәм Зөлфия Шакировлар белән очрашкан идек. Бүген әңгәмәнең дәвамын тәкъдим итәбез. Сезнең гаиләдә кем баш? Мин баш. Ну, мин муен. Ул муен. Мин кая бурла башында бурла. Бу сорауны бик еш бирәләр. Чыннан да менә гаиләнең татулыгы нәрсәдә? Кайсы берәүләр теге мин баш дибеме кәпрәеп, ни дибендә әллә нинди ниләр байтарырга мөмкин. Әмма дә ләкин менә һәр нәрсәне уртага салып сөйләшсәң, гаиләдә тәртип, мөхәббәт, тутырыклылык. Менә мин шулай Килешәм. Чөнки bir kimdə ир кеше үзегенә мин булдырам дип берәү дәшәмәй. Әгәр дигән нәрсәсендә аны аңлый торган, менә шу булганы саклый торган хатын кыз булмаса. Бар меңнәгә, миллионнарга тапкан диләр бар. Әмма дә ләкин хатын кызның кулыннан килмәсә, ул күренми, ул байлыкта күренми. Аны 1 минутта туздырып бетергә мөмкин. Әлбәттә. Аны бит саклый да белергә кирәк. Әлбәттә. Гаилә ушагы да шулай. Аны кабызуына иләндең, матур, рәхәт, бер нәрсә уйламыйсың, әмма дә ләкин ömür үткәч бит гел яшь булып тормыйсың, бер заман көч китә, бер заман олыгаю картлык җитә, әмма дә ләкин менә шу картайган көндә дә, мин аңлый торган, менә шу гаиләне ушаган, тутырыклы итеп, матур итеп тота торган, һәм инде ирне иритеп, санлап яши торган хәләл җефетең янында булу, ул һәркемнең дә бәхете. Әлбәттә. Мин әйтәм, һәр гаиләнең татулыгы уртага салып аңлашуда, сөйләшүдә. Яшин сыйпап искән җилдәндә, җаным мин сине көнләшәм. Көнләшәм ди. Кирәк чакта, кирәкмәсә дә, гелчәвитем диебендәшәм. Гомер юлын бергә үтәргә, динем итеп сайлагым сине. Гел шатланып сөеп, гел сөеп һәм сөеп, мәңге бергә яшәсәк иде. Гел шатланып сөеп, гел сөеп һәм сөеп, мәңге бергә яшәсәк иде. İskender sindule bitken iki bir tüp aziz ularım Ömür yolun birge öterge Dinem itip sayladım seni Bir şaklanıp sıyırıp göğsüyüp hem sıyırıp Мәңге birge yaşasa gider Bir şaklanıp sıyırıp Göğsüyüp hem sıyırıp Мәңге birge yaşasa gider Yusuf Züleyha Hüsrev Şirinler Ilip jitken бүгінгі күнге Шулар янына Üstersin idi Җавит Зөлфия мәхәббәте Ömür yolun birge үтәргә Динем итеп сайладым сине Гел шатланып сөйрәп Гел сөйеп һәм сөйрәп Мәңге бергә яшәсәк иде Гел шатланып сөйрәп Гел сөйеп һәм сөйрәп Мәңге бергә яшәсәк иде Гел шатланып сөйрәп Гел сөйеп һәм сөйрәп Мәңге бергә яшәсәк иде Мәңге бергә яшәсәк иде Инде хәзер иҗатыгызга әйләнеп кайтсак, менә 30 ел сәхнә. Шулай бит? Аллаһка шөкер. Профессиональ сәхнәдә 30 ел. Ләкин сезнең менә Шакировларның, Җавит синеке дә, Зөлфия синеке дә, ул инде татар җыр сәнгатенә кереп калган алтын хәрефләр белән язылган җырларыгыз байтак.
Менә аны яшьләр дә белә, менә хәзерге буында белә, киләчәктә беләчәк бит. Алар уже татар җыр сәнгатен байтып торган мирас булып салынган, теге сандыкка салынган, инде ул буңа күчә торган җырлар. Зөлфия, менә синең җыр яза башлавың, синең бит үз җырларың бар. Менә ул эстрадага сиңа җыр җитмәүме, җыр булмауме, ләкин күңел кушу буенча язылган җырлармы? Беләсезме, без теге шундый теге бәхетле гаилә, матур гел килешеп кенә утыралардыр дип уйлыйдыр инде тамашачылар безнең бит. Бәлки күпләр белми бит инде бөтен нәрсәне тышка да чыгарып булмый. Әмма ләкин теге әйтәләр, берәүнең дә сандыгы буш түгел ачып карасаң дип. Әлбәттә. Менә 2005 ел минем өчен иң авыр елларның берсе булды. Мен үземнең 49 яшендә уртанчы апамны югалттым. Шул вакытта мен шундый теге, чөнки без теге бәхетле гаиләдә үскән, бит бөтенебездә һәр вакыт без нинди генә бәйрәм булса да әнияти кырында каршылыйбыз, бөтенебез җыелышабыз инде. Кинәт кенә безнең гаиләгә бу теге кайгы, бик зур кайгы, күтәрелмәслек кайгы төште. Һәм менә шушы апамның югалткач апамны мин үземә йомылдым. Чөнки больницада мин аны үзем йөрттем. Үзенә дә әйтмәдем, миңа иң беренче әйттеләр бит инде нинди авыру икән. Аның гомере шундый кыска 10 көн эчендә юк булды. Соңга калганбыз. Менә Җәүитнең классташы, Уфада профессор Нартайлаков аңа операция ясады. Ул мине бик каты тиргәде, әлбәттә. Нишләп болай иттегез дип. Кем уйлыйсың аны менә? Кем уйлый белмисең, менә шул миңа бик авыр булды. Үземә генә мина бәлки терелтербез дип, бәлки чарасын табып булыр әле операциядан соң дип, үземнең теге өмет бар иде. Менә шушы өмет сүнде дә, мин үземә йомылып калдым. Ярты ел мин сөйләшмәдем беркем белән. Калды үземдә ниндидер бер камок түйеп калды. Ярты ел сөйләшмәдем, телефонны да алмыйдыр идем. Һәм мин шул вакытта минем кулыма Флария Терегулова дигән Башкортстанның шагыйрәсе бар, бик популяр шагыйрә, аның Фирзер Муртазинның бик күп җырлары. Шушы Флария апаның китабы кулыма эләкте. Эх, яшисе килә дигән. Ачтым, менә шушы шигырь китапны ачтым да фортепиано артына утырдым. Укып карыйм. Шул чаклы матур сүзләр. Менә шуннан соң китуды үзеннән үзе. Җырлый башладым. Менә шушы көннән соң, менә ярты елдан соң шушы шигырьне укыганнан соң мин яңадан яши башладым. Шушында мин шушы вакыт эчендә бик күп җырлар язып ыргыттым. Яшәүнең кадерен яңадан аңладым, бит. Яңадан яши башладым, күзем ачылды дөньяга карата. Туктале, мин әйтәм, булай иттереп булмый бит. Минем бит балаларым да бар икән. Мин бит әле янәшәмдә мине яраткан, мин яраткан кешем дә бар икән дип, менә яңадан, менә йокыдан уянган кебек уянып киттем, менә шушы шигырь юллары белән. Мин гомумән элек-электән шигырьләр укырга яратадым. Минем шигырь китаплары иде минем кемет инде ул. Кая барсам да шигырьләр китабы. Мин хәтта төнге 3тә шигырь укып, җылап Җәүитне уятам. Кара нинди юллар дип, Җәүит инде йокла инде син дип. Менә шушылай иттереп җырлар яза башладым мин. Шушыннан соң инде бик күп җырлар яздым һәм менә хәтта үземнең юбилеема китап бастырдым мин. Ноталары белән һәрбер җырымны, ноталары белән һәм артка дискысын шул шушында кергән җырлардан. Әлбәттә, монда инде бөтен җырлар түгел, инде минем инде яңа җырларым кабаттан күбәйде. Аны инде киләсе юбилейга алла бирсә, ишетеп торалар. Кабаттан шулай китаплар чыгарга язсын инде алла бирсә әле. Иҗатта һаманда издәнеп эшләргә язсын. Амин. Алла бирсә. Җырның китапның исеме дә Син яфрак, Әмин чәчәкте. Мин яфрак, ул чәчәк инде шул. Җәүит, мәсәлән, мин синең нин белән килешәсем килми, мин конференция, шигырьләр сөйлим. Менә мәсәлән, мин сине җырлаган ишетәсем килә.
Şebbetinin tavuşun, yumuşak tavuş mine, көңілге yota atırgan tavuş, рәхәт tavuş. Мой первый ученик. Әйе, шәп тауыш. Менә шин күңелдә әйтәм, мин синең арттыру теге ялагайланып та түгел, мактарга теләп та түгел, ничек бар шулай әйтәм. Концертларда җырлыйм бит. Җырлыйсың, күп җырламыйсың. Радио фондларында да, Биксирәк. телевидениедә да җырларым бар. 50 яшь дигән җырында әйләндерәләр, менә шул 50 яшь. Үземә инде 70 тула инде, һаман 50 яшь. Ну, ул шәп җыр, матур җыр, теге көе белән сүзләре туры килеп тора торган җыр. Менә ул бит юбилейларга махсус язылган кебек иҗат ителгән җырларның берсе булды. Ул вакытта 50 яшь турында андый юбилейларга җырлар бик сирәк була. Бу инде ул җырга да 15-20 ел бит. Шуңа күрә Флора Тарханова язган шигырь һәм моны Габдразак Мингалиевка биргән. Габдразак Мингалиев китергән җырны инде Флора апа инде без гаилә дуслары буларак инде Җавит менә шул җырны җырлап сагыз бик шат булды юбилейма инде иҗат кичәсенә шулай. Бу бит Флора апаның 50 яшенә язылган җыр. Бу җырга инде 20 елдан артык бар. Һәм мин аны җырладым, һәм популяр булып китте. Әле Җавит ул вакытта 50 яшь турында бөтенләй уйламыйдыр я. Тавышым матур инде хәзер тамашачылар утыра инде Җавит берәр куплет җырлар икән дип, нәрсә икән дип инде. Әйе, менә нәкъ шуны әйтәсем килә. Иртәдә генә торам, юлга чыгам, җил сирпелә таулар ягыннан. Кемне сагынасыз дип сорамагыз, гомерем буе көтәм берәүне. Нигә моңла син дип сорамагыз, моңлы бала булдым тумыштан. Рәхмәт. Не кул чапмыйсыз? Шабабыз. Шабабыз. Экспромтым моны. Әйе, икегезгә дә шундай сорау бирәсем килә. Менә артистларның дуслары да күп, гаилә дуслары булырга теләүчеләр дә күп бит. Гаиләгә керергә теләүчеләр дә күп була бит инде танышу өчен. Менә гомерлек сайланган, элегелектән теге танылганчы сайланган дуслар була. Менә сезнең Шакировлар гаиләсенең иң якын дусты кем дип сорасам, сез кем дип әйтер идегез? Беләсезме, мин булай дип әйтер идем. Менә безнең гомумән дусларыбыз һәр вакытта гаилә дусларыбыз үзебездән 10 яшькә, 15 яшькә олы яшьтәгеләр булды. Ничектер менә шулай иттереп үзеннән үзе шулай. Менә кемне генә алсаң да, менә алар безнең юбилей вакытларында һәр вакыт искә алалар икән бер-берсен. Менә алар безгә үзләре дә әйтәләр, менә без дә күпме дә сезнең юбилейларда булабыз һәм һәр вакыт менә дә искә алабыз шуны дә. Сезнең bir вакытта да менә шундый дусларыгыз менә файда өчен генә үзегезгә файда эзләп кенә табылган дуслар түгел сезнең ди. Гомерлек дуслар сезнең барысы да менә нинди генә юбилейлар, туйлар үткәрсәз, һәр берсе тизелешеп утыраларның һәр вакытта дип. Алар үзләре безгә әйтәләр. Менә безнең дуслар бик күп. Безнең дуслар бик күп. Чөнки без монда килдек Җавит белән икәү. Безнең монда туган да юк, апа да юк, күрше дә юк, беркем юк ие. Шуңа күрә менә монда безнең дусларыбыз барысы да туганнарга әйләнеп биттеләр, туганнарча. Менә кайсын гына әйтсәк тә атап алар үпкәләрләр. Чөнки алар барысы да безгә бик якыннар. Менә артистлар арасыннан әйтсәк, менә артистлар белән без барысы белән дә дус. Барысы белән дә аралашабыз. Менә хәтта яшьләр, безнең балалардан да яшьләр артистлар бар бит менә. Без шулар белән дә менә дуслар, менә ничектер теге аларны яшь дип белмибез. Барысы белән дә менә якын иттереп, матур иттереп сөйләшеп йөрибез. Аралашып барсына да үзебезнең кирәк икән, үзебезнең советларыбызны бирәбез кирәк икән. Менә biz беркемнән дә көнләшмибез. Менә миндә үземдә көнләшү чире юк. Бәлки мин шуңа бәхетлемендер. Мин бөтенсен яратам. Ничектер? Туган якка иш кайтасызмы? Башкортстан бик якын түгел инде, 6-7 километрга чыга торганда.
Bizge bir nerse Gülnaz, Ufağa bak biz fayda. iske düşken sayın biz ikimiz de tiz jitis kişiler. Yolga bik uzak hazırlamayız. Yarım saat 15 minut. Kadir etsinler. Koyturga gerek. Şundu şora bizning urus şumadanlarlar ezer kostyumlar tushib kofraga salabız da ketemiz. Şuna göre Allah'a şükür mümkünçilik bulganda koytup tuğanlar bilen şulaşıp turabız. Avulga da. Endi bizni abiler koytsak endi her vaqt aytala. Biz birgine jerde uzak tura almayız. Bunda 2 saat, bunda 3 saat, bunda 1 saat bütünüsünde halim bilesi kile. Benim abinin yaratıp eytetirgan sözü indi. Koytabız da tüp yurtqa betini. Biz шығып кетебіз бетіне. Барсаң да көңілің көресі келе. Бүгін неше йұртның төбесін ябашақсыз енді дей. Басында көресі келе. Allah'a şükür. Bana min dostlar turunda Zülfiye öz fikrini aytты. Men de aytasım kele. Şundan da dostlarsız yaşap bulmay. Şit yerde bir girekte. Bana Zülfiye aytты. Tuğanlar bek yok. Ama de lakin tuğanlardan da yakın dostlarımız var. Her dostlarımızın gözüne qarab, ol sənqat kişisimi özümüzün bana şən көңілден aşıq ekanimizni, hem indi күннәшүсіз, işkirsiz münasebet ekan her vaqtda da ayta alabız. Allah'a şükür şuna göre de hürmet eteler. Tege bir ayta ekan bit. Dostlarınız var mısın? Var Allah'a şükür buna düşmanlarını yandan quvub bitirganim bir dostum da qalmadı deb aytadi. Ondaylar жоқ Allah'a şükür. Ansaybat. Tag'in bir so'rab qolgan ekan. Zulfiya mana so'ng vaqtda Zifan Agayevan jırlari repertuarig'izda shoqlaydi. Tagari turmush harbasi, shab jir, Ufa Qozon arasi bor, onsida begaybat jir. Mana Zifaning jırlari narsasi bilan jalb etadi. Sözləri Zifa bit ol bir xiyali kişi. Təmləb söylüyorlar. Oy. Ana eyti bitirgisiz Zifa turunda. Zifa meni anlıyor. Zifa benim bütün turmuşumnu bile. Biz bir köp yıllar Zifa bilen aralaşabız. Mine 97 yılına mı 96 yılına mı ol mena bir şiir yazıp bergen bolgan. Küysüz gene. Mine şu şiir benim kolga lekti. Aktarıp oturdum da kitaplarını ile ol bir defter bitinde bulgan ol. Mine şu şiirga men 3 yıllık ki yazıp koyganı men deymi. Hazır Zifa bit ol yaratmay kişi yazganını, özünün sözlerini. Zifaga şu turda eytirge 3 yıl korkup yürüdüm. Şunday şebjir kelip çıktı olay bit. Mine bu yıl aytdım, Zifa men aytdım. Mine şunday şebjir yazganım men. Senin sözlerge 3 yıl korkup yürüymen de şunu sen aytırge. Jırlasım da kele men aytdım. Jırlarga da korkam. Sena mümkün mi? Mine просто şiirini okudum da kituda. Kituda. Zifaga şaltıratırga kur. Mine şunu bu yıl aprel ayında Ufaga bargaç aytdım. Ey tili, sen menden korkasın mı? Korkam Zifa men aytdım bu bit ijat işiminde men aytdım dostluk yok. Jırla deydi. Mine şuşu Allah verse yanı konsertta jırlaymen de. Bu bir kızık ayıbı buldu. Kımızdakileri hayata geçecekler. Kımızdakiler. Mine benim hatta bu jırna yigitlerge jırlasalar bigerek motor olur. Ama lakin anda sözlerinde hatın kız jırlarga da bular. Sen şunday tege söyleşip koyan kebek soru verip koyan. Çünkü yani Zifa'nı bir hürmet ettim, mine aytып bitireyim. Zifa'nı bir hürmet ettim, ol bizni anlay, biz onu anlayız. Bizning bir köp yıllar indi ijatımız devam ettim. Ondan sonra şulay bulsun. Sağlık, selametlik dileyim Zifa'ga. Amin. Haman da şulay dertli bulsun. Yanı jırları bizge kelip dursun. Her kişiye gerekkene şey üstel altında ile oturab Zülfiye men aytam sana klip çürüge kerek jırlarga jey bitinde şulay biz. Men aytam mena Zifa'nın bundan bir 5-6 yıl ilik yazıp bergen tokmaklары var. Anda şul uzun gana ol, no benim fakturaga, benim ampulaga to'g'ri kelaturgan ularni berdi. Men konsertlarda jırladım bir necha konsertda. Çünkü uzunroq endi qisqartirga yaramay. Men aytam shu Zifa Nagayevani shu kupletlarini men aytam bir humoristik klip tushirsa keladi deb
сөйләшеп кенә утырган кеше генә кенә. Әй. Син бүген шул сорауны бирәсең. Әйе, Менә диде космик бер бәйләнеш бар. Космик бар. Әйе. Менә сез татар дөньясының аркылы буйга жүргән артистлар. Шул мәгънәсендә шулай татарга яши Шакировлар гаиләсе анда барып концерт куймый калмаган җир булмый калмагандыр инде. Аллага Без бит шөкер. бүтән авылларына йөреп чыккан кеше. Әйе, 32 Татарстан, ел дәвамында. Башкортстан. Әйе. Авылларда бит яшьләр йөреми. Без бер авылны калдырган кешеләр түгел. Менә шушында иҗат гомерегез дәвамлы булсын, узун булсын, Амин. Амин. бәрәкәтле булсын. Амин. Ансы да бик мөһим бүгенге көндә. Теге бүтән акчаны эшләп бетереп булмый, булганның кадере булырга кирәк. Менә балаларыгыз исән сау булсын. Амин. Менә һәрбер гаиләгә үрнәк булып озак яшәгез, иҗат итегез. Амин. Уңышлар сезгә. Рәхмәт. Инде хәзер үзегезнең теләкләрне ишетик татар халкына булган. Беләсезме, нинди генә теләкләрем. Менә мин яратмыйм көнләшкәнне. Көнчеллек бик алама нәрсә, бик алама шир ул. Аны берничек тә терелтеп булмый торган шир. Алдашуны, ялганны яратмыйм. Мин үзем теге турыга әйтәм дә, күп кеше мине яратмый да шунлык белән. Әмма ләкин мин артында кешене сөйләп йөрмим. Менә бүтән кеше менә чиста күңелле булсын иде. Менә нинди генә матур булса да бит, нинди генә ялтырап матур булса да, безнең халык кимчелек табарга ярата. Менә шулай булмасыннар, бу тар күңеллелек. Менә киң күңелле булыгыз, безнең милләттәшләребезгә әйтәм мин бу сезне, үзебезнең татар халкына. Бер-беребезгә ярдәм итеп, кулга-кул тотынышып яшигәле. Дөнья матур шул чаклы, һәрбер туган таңга сөенеп уянып, яраткан кешеләребезгә, якын кешеләребезгә матур сүзләребезне жәлләмичә, һәр вакытта һәрбер сүзебезне уйлап кына, сайлап кына сөйләсәк иде. Амин. Дус булсак иде, кулга-кул тотынышып яшәсәк иде. Амин. Шуннан да мин дә Зөлфияның сүзләрен куәтләп шуны әйтәсем килә. Шуннан да без төрле төбәкләрдә сибелеп яши торган татар халкы. Кая гына барсак та гастрольдә, әмма дә ләкин менә татар артистының кадере читкә киткән саен гына арта. Алар безне сагынып яшиләр. Менә бу элемтәләр üzülмәсен иде. Шуннан да аларга да анда җиңел түгелдер. Әле менә үзебезнең туган якларыбыздан 500-600 чакрым гына читтә яшибез. Бит алар ничәмә мең чакрым ераклыкта яшиләр. Шуңа күрә менә бөтен дөнья татар конгрессының һәм инде Татарстан сәнгать осталарының менә шу читтә яшәгән милләттәшләребез арасы üzülмәсен. Һәр даим очрашып, сөйләшеп, бары тик шатлыклы мәшәкатьләрдә генә очрашулар насыйп булсын инде. Һәм инде үзебезнең җитәкчеләребезгә зур итеп рәхмәт. Шуннан да Аллага шөкер бәйләнешне үзмиләр. Исән сау булыйк, барыбыз да сәламәт булыйк, җырлап яшик. Дөньялар имин булсын. Амин. Амин. Бүгенге менә шулар хөрмәтле тыңлаучыларыбыз, хөрмәтле караучыларыбыз, бүген безнең дөнья студиясында кунакта Татарстанның халык, Башкортстанның атказанган артистлары Зөлфия һәм Җавит Шакировлар булды. Әмин Гөлнәр Шәйхи бүгенге сезнең белән сау булашам.